Selam dostlar. Biz bugün büyük üzünçelikli interviewda, Yalqın jurnalında jurnalistler mında yok. Biz bir-birimiz için özü bir jurnalist bulabız indi. Bulat menga bire sorularını men anga. Benim hele interview вообще alganım yok isin dile. Benim de senden algan yok işte. Şuna göre aydınız hele. Yumda en kızığı bilesiz mi nerse? Biz sorularını birinci tapkırın elimle kulağa aldık gına. Mınday soruda bulamın yok. Dile. Menga kalsa bir kızık bulaşak. Men başlayayım. Başlaydı. Gittik mi? Haydi. Abıyım, bala şaqtағы менің білән бәйлі ең матур истәлек. Ең матур истәлек. Әйдәлі сөйлеп жибер әлі, бүтін дұрысын. Onlar көбінде мен бит ғұмыр бойы сенен біле өстім. Әйді ең қатырлайсың ба? Менің еске түсті сен. Мен аңғыл сөйледірген. Әйді сөйлейін біз соғышқанны, білсінler. Yok yine o soğuşkanlar, понятно. İstəlik bit o. Evet, motor istəlik. Ya kızıq istəlik. Evet, kızıq istəlik ekan o. Нәрсе. Но мен истә, сен бик шоу идең теге үзенчәлек кире, шуны кире биткән нәрсә иде инде бу кәҗә. Короче, моны хоть батареяга бәйләп куйсаң да үзенекен эшлидер. Вот в общем шулай. Но bir истәлек бар. Хәзер сөйлим. Bir tapqır dile şulay kirlenip әнейін тыңламаған вақыты болғандар енді. Шунан соң әнейінді шыдай алмағаш, Диләні урапқа қышқы салқын күнде мен гүл түсіріп жібердім. Біз ойнадық та қоша-қоша. Қоша-қоша ойнадық та мен гүл түсіріп жібердім терезе түбінен. Нәрсе үшін болғанын мен білмейсің, гүл түсіріп жіберген екен. Ярар, анысы аңлашылды. Әнейінді сөккәндір да енді Диләні бар шығып кет мұндан деп ишекке көрсеттіңді. Шунан соң Дилә ярар алайса деп шығып кетті. Ләкин урамда жай түгел иде, минус 30 градус салқын. Шунан соң енді Дилә шығып кетті дә, кірмей бит инде. Мен үйде отырам, мен айтам, бұл бит инде қаты біле. Мен хатırlayayım, бик нык хатırlayayım аны. Мен жыладым, мен кірмеймін, жылап отырдым. Меңа просто обидно. Шундай, мені юққағына әрлегенлері үшін. Мен әнеге yolu барам инде. Әне, кіртейінді шуны, кіртейінді, қаты біле бит инде деген. Булат жылап бітті. Қазір мен шунан соң жылай башладым. Жоқ, кірмәсін міне, деп айтқан инде, әне көресің инде. Міне, әзірек ойласың деп айтады. Ben onda өткендер инде, может, 1 минут, 2 минут, менға ол 1-2 минут шундай ұзақ болып tuyuldu. Как будто Дилә күні бойы уже отырады. Тағын бала шаққа қағылышты сұрау. Кішкене шақта ешірақ не үшін талаша идік? Сен білен? Неден? Мен білен де күршін алай білен түгіл. Біздің тұрымда сөз бар. Шулай оқиынды біздің тегі әрлешкен вақыт еске түсті. Бір шундай момент. Сен білен оларақ мұны гілейтелер едейінді. Мен оларақ. Оларақ, обыйын, гіл обыйын. Bu abıyınız zurrak bularga tiyir. Ettiyenler de, ebi babaylar da şulay mene. Ebrep kaytalar, zurrakını bulatqa bireler, kişirekni menga bireler. Zurrak iliş menga tiyer. Zurrak iliş gül bulatqa. Men köbürek akşaylarım biz sen qarandı. Çünkü abıy, bizi şulay terbiyelegenler indi. Haminde şunda bir şunday moment, iske düştü. Bizge olma biriler, hatırlısın mı? Antonovkını. Biz berip oşedir. Men o Almanı hatırlayayım. O mənge iste kaldı. Sileyim şu momentni. Hazır bizge endi menga birdiler de nişiktir ineme turu keldi, şulay menga kişirek, menga zurrak lekti. Sen menga men bitinden olrak, bir menga zurrakны dep talaşa başladың. Şulay ettirip men olmаны tuttum da, men seni alaysa dep bulay ettirip Bulatqa ketirip berdim. Bunda көзге келіп berdi короче. Ondan soң енді Bulat menga короче, Bulat жылый, мен жылыйм. Біз тағы да әнені шақырдық шул вақытта, әне біздің айра. Ondan soң фингал шықты енді. Фингалны хатırlayayım. Шул нишләптер искә төште. Біз гелинде әйбер бүлешәдерик хин хаман. Артык ятканмындыр. Кичкене шақта кемне ешрак иркәлиләр иде дигән. Мені иркәләгәннәрдер ешрак дип уйлыйм, чөнки сен жауап беруге тиіс тұрмысың. Мен гүл шулайынды, гүл шулай. Вперед паровозы шауа бетінде ой. Evet, tege relsisiz жерден de barasın әсін, Dile. Мен танк. Relsiz jeyilmegen, sen уже паровоз bilen tık barasın tege. Yani. Кішкене шақта кімні ешірақ иркәлилер еді сұрау сеңа?
Миңа тойлайды, біздің барыбызын да еркелеп өстерділер шекілді Ей, тойлар шо. миңа. Бірімізді айырып, теге нешіктіріп, міне мұны еркелебіз, Бесімене бүгін ерте сені еркелебіз, Жоқ, анасını бесіме- бір секундға сені еркелебіз деп өстірмәділер Міне, бірімізді. миңа қалса, миңа әні қырысырақ теге үнтәдірі, нешіктір міне. Ол мені аллах түрді еркеледірі деп айта алмын. Мені әтигіл. Ну, әті биту қыз кішіге қарата. Әйе. Әйе. Миңа қалса сиңа әні нешіктірі Ну, миңа әні... Ол мені гіл сөгедірі, сені сөкмедірі ол. Шын сен керейдің. Жоқ, мен керейдім. Сен гіл тыңлайдырын, бүтін нәрсен ішлейдірін. Кішкене шақта әті қойсы бізні көбірек ярата еді. Ну, мен айтырдым енді айтам бетіне, миңа көбірек... Сен бұл сұрауға алдан ұқ жауап беріп қойдың. Яғамлырақ миңа қарашы еді деп, чүнки гіл оның алдында іштеки ұлғайып біткеншіге қадар әлі де мені алға алып қай вақытта Үшті кетіп ала. Міне, шолай. Шынайынды. Бұнда сұраулар бек көпті. Талашқаш бірінші болып кім дұслаша? Талашқаш бірінші болып кім дұслаша? Ну, мен өзімні ғұмымен шындай теге конфликтлі кіші деп айтмас едім, әйме? Мен ондай теге ғұрурланып, онда бош сөйлешмеше үйретірен ғайып түгіл. Мен тез, ұнытам бүтін нәрсені. Біздің ондай... Біздің түрісің еткенде олай конфликт болғанында жоқ. Болғанында жоқ. Біз бір шындан етіп алабыз да. Біз талашып алабыз да. Талашып алабыз да. Шуны бір минуттан уже все ұнытабыз да. Все, аңлашабыз. Екі бізде ұнытабыз. Аңлашабыз, все. Ұныттық, дальше кеттік. Дальше яшайбыз. Бізде, мен де шындай тегі тез ұныта отырған. Сен де шындай шылай бекенде? Но, қой вақытта иске түшіріп алабыз енді, что бүтін андай қабатламасын, андай әйбір. Но шулай да мен айтырдым, сен әзірек көңілінде көбірек нетесің, жүрегіңге. Сен вообще бүтін нәрсені ұнытасың. Мен жеңгесе қорым нәрсеге. Мен енді бүтін андай әйбір қабатламасын деп, тағын иске түшіріп алырға мүмкін. Қой бақыт. Но мен аны теге көңілді ұзақ ертмеймін енді, понятно. Түрлі моменттар болады. Все, аңлашылды. Все, аңлашылды. Қазір нәрсе? Мен сұрау. Күтем сені. Бір нормальный сұрау. Мені шығырдан шығару үшін нәрсе ішлерге керек? Сені шығарудан шығару үшін бір нәрсе ішлемеске керек. Мына бір нәрсе ішлемейсің екен. Дилә шығырынан шыға башлай. Вообще конкретно. Егде енді нәрседе болса, іштегенде егде. Точно. Эти кузгалара керек битинде, эйде нәрсе іштейбіз мен, нәрсе. Мен вообще яратмайм супер бездейственно, мен яратмайм тек тұрғанына. Мен хамашынды хамын бір етмейді. Движуха керек, туда-сюда, мында, тегінде. Инертный шындай біздің процесс бола башлай екен. Әмин салмағырақ өзім не бойынша. Точно. Характер бойынша. Шоңа көре бір нәрсе іштемеске керек. Шунасын диле шығырынан шыға башлай. Мен туғаш, әтенені менен күнлегенін бар еді ме? Мен шынлап та міне, көп психологлар да сөйлей бетінде, әйме? Екінші бала туғаш, бірінші бала күнлеше башлайды, бен шындай күнле башлайды. Андай бір бар еді ме сенде? Мен айында 3 еш сен туғанда, мен қоям білемсің аны. Мен бет психологически мен есте қалдыра алмаймын. Әне мен сөйлегені бар еді? Жоқ, күнлеген жоқ. Жоқ, яра болды, кеттік, қалайса. Мұнан бірден разобрались. Мен берем. Мені өкпелеткен қой сығамалың үшін өкінәсің. Мені өкпелеткен қой сығамалың үшін өкінәсің. Менің ондай ғамалар болғалы енді сен білесің, үшін өте ялғыш айтып жіберем. Өкінәсің деп, өкінірлік әйбір түгіл өлдірсің еткенде. Сен бедені менің... Андай өкінірлік әйбір түгілдір енді? Қолқымны білесің. Ялғыш айттым бұғай деп. Біз енді оны бетінде разбираться деп аламыз. Bütün мен сен айтам. Точки надырсың. Онları онды біздің орада жоқ міне. Ошуланып, онда сөйлешмеше жүру. Үпке тұтып жүру. Егер де болады меңа үпкелі екен, ол меңа оның түрінде әйте. Все, мен шайып әйттің сен меңа, ересе шайып ішледің, дұрыс ішлемедің сен. Қот әйттің, ярамай, мен все, окей, ярар, мен бұл шират келешекте оны ішлемеске тырышырмын деп әйтем де, онları
Анын тагын айт. Аны айтып коям Мен тагын айтам инде аңлатам. Ишсиң инде. Диле, сен әйдә былай әйтергә тиештүү Ошо күрәң. кыз эзерәк зурак инде мен күп сөйләшәм дип әйтте бит инде. Менә Һәрбер кешенең үзенең тискәре яклары бар инде, моны кабул итә белергә кирәк һәм ачык тоторга кирәкми аның өчен дип уйлыйм. юк, юк. Әйеме? Мин сорау бирәм. Сен миңа бирәсең. Шундый ук сорау, минем кайсы Айса биреп гадәтем синең ачуыңны чыгара? Кайсы Дип аңлашылды буга инде. монда аңлашылды, кайсы гадәтең. Кай вакытта уйламыйча әйтүең, бәлки. Шул Моны без инде ачыкладык. Моны ачыкладык. турында сөйләштек. Син миңа бирәсең сорауны? Кайсы вакытларда сиңа минем өчен уят була. Яисә булды. Ну, һаман уят булмыйдыр инде. Синең өчен уят булганы юктыр син әйткән. Бер кашанда. Мен Менә әйтә алмыйм да, хәтта мен искә дә төшереп уйлап та теге уят булганы юк алай. Әйдә, мин тыңлыйм. Кайсыбыз акыллырак? Белмим. Хатын кызда үз акылы инде. Үзе белән Хатын йөри. кызның үзе акыл үзе белән йөри дигән. Ну шулай да мәктәптә булат миннән яхшырак укый дирә. Менә әгәр дә инде интеллектуал якны карасаң, уровень IQ мин инде уйлыйм булатныкы бигрәк югарырактыр дип уйлыйм. Белмим инде. Яра шулай булсын дип. Шулаймы? Мин үзем җавап бирдем, үземне сорап алып. Яра. Давай. Киттек. Син миңа бирәсең. Синең миннән көнләшкән чакларың бар идеме? Көнләшкән менә кичкенә чакта булган иде. Кичкенә чакта бу инде шул инде балачакка әйләнеп кайтабыз инде. Теге балачак көнләшү була бит. Менә шундый вакытлар бар. Чөнки әни Булатны ничектер менә гел яклый иде кебек миңа. Мине килсүгә. Булатны гел яклый. Мин хәтерлисезме гел әйтәм. Менә һаман мине сүгәсез. Булатны сүкмисез. Чөнки мине бит кире. Yani gül mini. Anları хатын кыз белән бу кыз бала гел бергә бит. Әни белән кыз бала күбрәк аралаша. Шуның өчен булгандыр инде ул. Миңа һаман шулай тыйладыр иде. Менә. Ну, бу балачакта инде. Улгайгач андый моментлар булмады. Ярар. Була сорауны мин бирдимме сиңа? Хәзер минме? Соңгы тапкыр ни өчен әйткәләштек? Соңгы тапкыр без ни өчен әйткәләштек? Соңгы тапкыр ни өчен әйткәләштек? Так, пандемия булды, 1 ел вообще әйткәләшмәдек. Без бит гомумән теге әйткәләшәбез эш процессында гына шулай бит инде. Ярты ел әйткәләшмәдек. Әйткәләшмәдек. 1 ел ук әйткәләшмәдек инде. Соң Концертлар. Концерт вакытында шул әйткәләшеп алганбыздыр инде. Бузган елда. Нәрсә өчен икәнен дә хәтерләмим уже. Ни инде хәтерлисеңме? Мин искә төште, күлмәк арткасындамы шунда теге. Костюм что ли? Киме бу костюмны? Килешми түгел. Теге блестящий теге ниләр белән машинаны тутырды. Ие, мин шул теге Хат ачуланды булат. Шундый яратмыйм теге ялтырау костюмнан нигә төшә хатын кызның бүтән машинага тарала, бүтән урындыкка тарала. Вообще аты юлы белән. Вообще менә шул иң яратмаган әйберем бүтән җиргә тарала, аннан ябыша бүтән җиргә, аннан бүтән җиргә шул иярә бери. Эмоциональный стиль күрәсең? Теге ваннага кергәнче иярә керә шул әйбер. Шунда бүтән костюмнар тикмәди, кыйылган блестяшкаларны җыйын. Бик каты шунда әйткәләшеп. Шуның өчен генә может. Менә шундай импакт әйткәләшеп йөрим син. Әйдә. Так. Балачак. Бу балачак түгел. Бу уже булачак. Ниһаять булачакка килеп җиттек. Әйдә. Булачак хатыным белән танышканда сине нинди уй борчыды? Булачак хатыным белән танышканда мин минем нинди уй борчыды? Сине нинди уй борчыды? Син борчылдыңмы соң башта? Юк. Беренчедән, без бит инде Рәзиләне беләдерик институттан бирле, син аны таныштырдың да инде шул институтта укканда. Ну, Шул йөрдегез дә инде 5 елма, 6 елма инде. 6 ел булды буга инде. 7нче елы киткән. Таныштырганда мин инде кичкенә идем әле, мәктәптә укыдырым. Анда
Гомумән бер нинди уйларда мине Борчымедірей. Алла бетермедирем. Өшін борчылмады. Борчылмадым мен сүйіндім генә. Нормально. Барысы да яхшы. Яра. Аллага шөкер. Киттек. Әйдә. Мин сиңа бирәм. Мин беренче тапкырын гашыйк булганда, миңа ничә яшь иде? Хәтерлисеңме? Ну-ка. Ул мәктәп еллары иде инде. Ничә яшь булган икән сиңа? Белмим, бер 14-15 яшь булгандыр инде. 14-15. 10-нчы класста ничә яшь буласың ул? Шул 15 яшь инде алайса. 16. 16? 10-нчы класс 16 мы ел? Шулайдыр. 9-нчы класс 15 булса. Дөрес. Шулай була инде. Димәк, мин хәтерлим. Хәтерлисең. Яра. Минем беренче мәхәббәтемнең исеме. Я, дөресен генә әйткәндә, Мин кайсы периодны алырга икән? Бу период. Бу Булат миңа сөйледер инде, син сөйледер инде миңа. Но инде мәхәббәт булган син зур мәхәббәтме, просто ошатып йөрүме? Садикны гомумән алырга. Мәсәлән, садикта ул бер Оля исемле кызга гашыйк булган иде садикта. Шуның теге шнурокларын бәйләп бирдерим, что ул синең шнурокларыңны бәйләп бирдерим. Уна гөлшне сөйледер просто. Мин сорау бирәм сиңа. Нәйдә? Дус егетләрен арасында миңа гашыйк булучылар бар идеме? Бар идеме? Синең дус егетләрен арасында бу гомумән бериндәйме? Лугайгач та, мәктәптә укганда да. Үзең әле. Сиңа гашыйк. Бәлки мин бер юк, мин белгәннәрдән түгел, менә миңа кызык, может, мин белмәүчеләр бармы икән? Мин белмәгән. Ну, мин беләм, әлдә сиңа гашыйк булучылар бар. Синең турында алар әйтик инде шундый якын итеп ничектер хатын-кыз буларак сукланып сөйлиләр инде. Менә. Бар шундый. Әйе. Гашыйк булдыр инде ул. Менә кеше ошый бит инде. Ничектер Исемнәрен әйтерсең. Мин бу сүзләр исемнәрен әйтәм. Кызыгыш. Теге Кызыгыш генә. ничек дип әйтәләр инде? Пушкин әйтмешли, высокопарно итеп сөйлиләр инде. Высокопарно дип. Шундый матур итеп. Менә ул гашыйк булып сөйләү дип әйтик инде аны. Менә шул. Короче, бар. Яраш. Сәфинә Син бирдең бит миңа. Сәфинә өчен мин яхшы абыймын. Сәфинә өчен. Әйе. Сәфинә өчен гомумән бердән-бер безнең яктан абый дип әйтергә кирәк, бердән-бер Булат абый. Булат абый. Сәфинәне Булат абыйсы бик шундый аеруча ничектер менә синең мөнәсәбәтеңне мин күрәм бит инде. Әйе. Менә бер тапкыр да күргәнем юк иде. Булатның шулай итеп менә ничектер балага мөнәсәбәтен, мәхәббәтен күрсәткәне өчен. Үзгәрәсең син менә, хәтта Сәфинә янында. Үзгәреп китәсең. Ну, үзгәрәмдер. Беренчедән, син дә үзең малай булгач, шулайдыр инде бит инде кыз. Йөзләрен үзгәрә, шундый карашларын үзгәрә, шундый кызганы күрсәтергә. Син читтән күрәсең бит инде, мин аны күреп бетермим. Кызык күзәтергә һәм миңа калса инде бик яхшы абый инде. Сәфинә ярата инде. Булат абый дип. Ярар. Шулай итеп тора. Шуның өчен иң яхшы абый инде. Беренчедән, бердән-бер абый, иң яхшы абый һәм моннары бит инде әле теге миннән чыгып балага, менә мин шулай дип уйлыйм инде үземчә. Теге минем аша үтә аның мөнәсәбәте. Минем теге мөнәсәбәтем яхшы булгач, ул да инде бүтәнчә аны мөнәсәбәте була да алмый. Тек, хәзер мин бирәм. Барадым да сорау. Кайсы җырымны аеруча яратасың? Миңа калса мин бу сорауга җавап бирәм дә кебек. Син беләсеңдер инде. Монда бит. Мин җавап бирергә тиешәм. Әйдә. Бәлки син тагын яңа җырларын. Аеруча. Синең җырың миңа ошый инде.
Яшәр идем мин бу җирдә былбыл булып кына. Шулмы? Шул. Яшәр идем. Так. Жырлаудан кала. Минем тагын нинди талантларым бар? Менә минем талантларны син беләсеңме? Әйдә, тимәре. Сона бүтәм беренчедән, кичкенә чакта, содан бирле син бик шундый спортны яратучы кеше идең. 9 классларда син йөгерәк көн сайын йөгерергә чыгардың. Аңа хәтле мин спортивный шундый пирожограк идем. Пирожограк? Юк инде, тозагының юк иде син. Юк инде. Упитанный дип әйтәм инде. Пирожок инде барбыр шундый. Авыл малае берничек тә була алмый. Авыл малае эшләсә дә барбыр шундый плотненький дип әйтәм. Син дзюдога йөрдең, баскетбол, волейбол, анда инде бөтенесе. Аннан соң киттең дә, 7 класстан соң теге нормативларга подтягивать итә башладың. Әгәр син теге ныклап шөгыльләнсәң, син яхшы спортчы булыр идең. Бәлки шулай булыр. Мәсәлән, көрәш ягыннан. Дзюдо, самбо, яисә инде башка төрле син калса бик яхшы спортчы булыр идең дип уйлыйм. Безнең дуэтта җырларны кем сайлый? Төрлечә була. Мәсәлән, мин табам икән бер инде җыр безгә килешле. Мин сиңа опять же мин аны үзем генә сайлай алмыйм бит инде бергә җырлагач. Дилә бу җырны ничек дип без икебез бергә сайлыйбыз инде. Яисә син әйтәсең инде юк, бармый. Яисә мин әйтәм юк, бармый. Бергә сайлыйбыз инде. Бергә сайлыйбыз булып чыга инде. Так, син миңа бирәсең. Так, синеңчә, минем тормышымда кылган иң ахмак гамәлем нинди икән ул? Бәлки син беләсеңдер, мин хәтерләмим. Кем белгән инде? Бәлки ахмак гамәлләр минем бик күптер инде. Иң ахмак гамәл булыр иде. Әмма ләкин мин аны булдырырга рөхсәт итмәдем. Шулаймы? Әйе. Булыр иде ул гамәлне син эшләй алыр идең, бәлкем хәтта, бәлки. Әмма ләкин мин аны булдырмадым. Син беләсеңме инде нәрсә турында мин хәзер әйтәм? Якынча мин әйтә алмыйм. Мин бу иҗатка бәйле Булатның булды шундый моментлары, все җырламыйм, все шундый теге. Эстрада хәзер кызык түгел монда. Мәгънәсе дә юк монда, туда-сюда дип шундый моментлар булды. Ләкин мин аны гел теге алып калам ул упканнан. Кайбердә дә киткән вакытларыннан. Мин китәм диде, үстерим, мин китәм диде, үстерим. Юк, бу әгәр син китсәң, мин инде уйлыйм бу синең иң ахмак гамәлең булыр иде дип уйлыйм. Аллага шөкер, андый гамәл булмады, шуның өчен демәк барысы яхшы. Ярар. Шулай булсын. Так, мин синнән диде, üzülüp сорау көтәм. Мине үпкәләтсәләр, син минем өчен сугышырга әзерме? Әлбәттә, әзер. Үпкәләтсәләр, мин теге үпкәләткән кешегәме? Берне кундырам сразу. Аңладыңмы? Так что Диляны үпкәләтмәгез. Әйдеп куям сразу. Да, кичкенә чактан беле минем защитник. Так. Мин инде, конечно, үзем дә себя в обиду не дам. Минем иң яратмаган шөгылем. Беләсеңме син минем иң яратмаган шөгыльне? Мин яратмаган шөгыль. Шөгыльләнмәү. Тик утырмау да, тик утырудыр инде иң яратмаган шөгыль. Тик тик утыру. Нәрсәдер эшләмәү. Гел эшләп торырга кирәк. Нәрсәдер кузгалып, туда-сюда движуха. Шулдыр инде. Лишь бу эшләргә генә әйәмә, нәрсә булса да. Нәрсә булса да эшләргә булсын. Дөрес, точно. Так, вот ладно. Женым семьи. Ой, все уже, не заговаривать тебя пошла. Женым семьи бер нәрсә дә эшләмәскә. Хәзер искә төшерәсең була инде, кайсы ризыкны мин һәр көн ашый алам икәнне искә төшерәсең.
Так, нәрсе яратасың Кайсы әле сен? ризыкны мин ашый алам? Көн сайын. Күн сайын. Мгм. Неужели күн сайын ашый ала торган ризыгың бар? Көн сайын Аш. аш. Аштан башка яшәй алмыйсың икән беләм мин. Менә Аш ашны шулпа. көн сайын, Шулпа булмаса, булат көн сайын гел ашый алам. шулпа кирәк аңа, гел шулпа дөрес әйттең. Да, көнне менә бер тапкыр булса да шулпа. Всё, дөрес. Чыннан да аш. Молодец. А то. Так. Сен мин йөргән егетләрнең барысын да ошата идеңме? Алар күп түгел ни? Мин белгәннәре, Сен барысын дәде. мин белгәннәре миңа барсы да әйтик, Яртысы дус идең. Танышлар ди. ну, яхшы егетләр. Яхшы егетләр. Хәзер сен миңа Аха. бирәсең ни? Мин сиңа биргән иң истә калган бүләк. Сиңа биргән иң истә калган бүләк. Иң истә калган бүләк. Юк, беләсеңме? Мин аны нишләп теге уйлап утырам, чөнки истә кала теге иреңнең бүләк иткән анда шундый дигән мәхәббәтең. Обый, нәрсә бүләк итә алай инде обый? Юк, туктале. Әйтәм бит, сен бит практичный кеше. Ну да. Булат ул безнең шундый практичный кеше. Вообще мин нәрсә сорыйм? Мин вообще бүләк урынына мин һәр вакытта акча бирергә тырышам. Или яисә мәсәлән, мен нәрсә сорыйм, нәрсә миңа кирәк, шуны алып бирәсең. Шулай бит инде. Ул кирәк әйбер генә. Кирәкмәгән әйберне теге биреп кешегә ул аны аннан соң кулланмаса, Дөрес тә белин, алса. нәх Рина кирәк. Юк, аннары шуның өчен теге сюрприз булмагач, мин бит инде беләм нәрсә бүләк икән. Шуның өчен инде истә ничек инде истә калалар. Ничек ул сюрприз булалар. О, шундый сюрприз булды, истә калды дип теге әйтмисең бит инде. Мәсәлән, утюг бүләк итте ул миңа. Мин хәтерләйм, шул теге бер моментны, әйеме? Хәзер әйтәм. Мәктәптә укганда, син миңа Ешкараладан алып кайткан идең, ниндидер бер сувенирмы шунда нәрсәдер. Бүләккә менә. Ешкараладан алып кайттым. Туган көнгә булганмы икән? Менә шул истә калды минем. Беләсеңме нәрсәгә? Мин узак саклап бирдем әле. Хәйни нәрсә икән дә хәтерләмим. Но шул истә калды, чөнки син мин мәктәптә укганда, син Ешкаралага укырга киттең, мин сине шундый сагынадыр идем. Шул кадәр менә әле дә исемдә күн сайын җылыйдыр идем мин. Сагынып, саргаеп, аннары яләндем инде. Мине әтәнидән прикрывать иткән чакларын булдымы? Берәрсен исеңә төшерәле. Без бер-беребезне прикрывать. Федерик олышкан чакта. Прикрывать икән чаклар булды инде, бу постоянно буладыр инде. Постоянно буладыр. Теге бала чакта нәрсә эшлисең, әнигә әйтмә, әтигә әйтмә. Ясанысы. Шундый, короче, чекистлар идек инде. Олыгайгач, ул бала чакта инде күбрәк. Инде. Аннан олыгайгач инде. Мин прикрывать бирү. Как-то уже неудобно, конечно. Давай. Так. Ничек уйлыйсың? Мин үземә акчаны күп туздыраммы? Үземә. Үзеңә ничек дип әйтергә? Мин әйтә алмыйм бит инде аны. Син хатын-кыз туздырга да тиеш инде. Ниндидер объемда әйтергә. Ничек бар шулай әйтмә? Күп туздыраммы, юкмы? Ничек уйлыйсың? Юк, күп туздырмыйсың. И это правильный ответ. Кайсыбыз авылны күбрәк ярата? Мазар башындагы төп нигезгә кем кайтып яши алыр иде? Менә безнең авылда, Мазар башында, бу нигезгә Без икебез дә чыгып киттек. Анда инде кайтып яши алмабыз инде без икебез дә. Мин үзем өчен җавап бирәм инде. Әмма ләкин менә
Олығайға шонда бір 80 яшьлерде. 80 яшьлер. Яшьсі бар анда. Анда кім онда айта алмаймын. Ол мына неге ешке жеткеш, мен нешік ойлармын, онысын айта алмаймын. Әлбәтте енді түсің еткенде Олығайға шу деңгіз яқларына кетірмін деп ойлаймын бір жерге. Шушында кетірдім. Біз бітінде негізіне мұнда болдырабыз. Негізіне. Яшаған жерде. Біз өзіміздің туған негізіне ұмытмайбыз, біз анда қойтабыз. Балаларыбызға көрсетеміз бітінде шулай бит. Кім қойтып яшар еді деген сұрауға мен нешік жауап берер едім. Әлгі күнде міне бір бізде қойтып яши олар еді деп айта алмаймын. Шулай бит. Дұрыс. Біздің енді мұнда түплендік, Қозанда түплендік, балаларыбыз мұнда, туғандарыбыз мұнда, ерлеріміз, қатындарыбыз деген шүкірлі. Вот, шу. Так. Қазір мен деймін. Жүрші болмасам, мен кім болып ішлер едім? Білесің, сен неше көресің? Сен жүрші болмасаң, сен кім болып ішлер едім? Сен ішлер едің, мен ойлым, сенға дизайнер, білмеймін, анда или знаток направлений моды, там, білмеймін, қазір нешік деп аталау. Дизайнер енді стилист. Дизайнер, стилист болып ішлей алыр едің деп ойлаймын. Çünkü сенға ол юнәліші яқынырақ, нешікті сен яратасың. Шоңа көре, сен ол өлкәдә өзіңні жеңіл, һәм рәхәт деп хис итер едің деп ойлаймын. Нәрі строительтігі түзілік өлкәсінде дизайнер болар едім. Это ол широкое понятие. Мен дизайнер mesela, ландшафтный дизайнер да болар. Ландшафтный дизайнер болсын. Дизайнер, фотолар. Моторлық өлкәсінде енді. Дұрыс. Солай ме? Сен меңа бересің. Все, сұрауы. Шоның білән. Тамам, достар. Бітті міне? Біз кругны тәмамладық. Тағын шулық бірінші сұрауға келіп жеттік. Кішкене шақта ешірақ не үшін талашайдық дегеннен башланған еді. Шыннан башланған. Һәм шушы сұрау келеленіп қайтты бізге. Бек зор рахмет. Ялқын журналына шақырғаны үшін бізге бек ұшады. Біріншіден хатирелеріне еске түсірдік. Көңілі де болды. Көңіл қылларын нешіктіріміне тітрендіріп, қоғылып. Шындай моментларда болды. Өзіміз де білмеген. Өзіміз де білмеген хаттыр сандығында қоядыр подсознаниеда дейлер бітелі. Біз аны шул хаттыр сандығында ятқан ойларыны, хислеріні, кешірішлеріні нешіктір еске алып, хатта менің қойсыдыр порталы ашылған кебек болып түйілді меңа. Солай бет? Көңілді қызығай ма? Нешіктір, біз аны күн сайын еске алырлық хатирелер түгіл бетінде бұл сұраулар. Біз аны бір-бірімізге беріп отырмайбыз күндері тұрмышта. Біз аны еске алып, яңадан бір шындай мотор күн хатире һәм өзімізге әйтек кәйфіні көтере тұрған. Һәм тағын да бізні, Диля білән екібізні яқынайта тұрған интервью болды бұл деп. Хатта мен сен құшақлысы келіп кетті. Рахмет. Бек зор рахмет. Ялқын журналы. Келесі ұшырашуларға қадар. Рахмет. Сау болыңыз. Пока-пока.